Күптән көттік юқса ишетуге, онық туды деген хәбәрне дөньясына кадәр үзгәрде күк. Күрсәгез сез безнең хәлләрне. Беләм икән димен башкалар да ишеттеләр микән барсы да, сүзләре белән аңлатмаслык халәт, күңел ташый, йөрәк ярсына. Бәби исе килә йөбездән, бәби исе килә дөньядан, бар дөньяга кычкырасы килә, шатлык туды безнең өр-яңа. Бәллүр кәсә төсе сак кына, кулыбызга алып оныкны, тын түгәрәк булды бәхетебез, дөнья мәшәкатен оныттык. Субханалла диеп сөя-сөя, теләк-теле юандык, гомер көйләр әле алда икән, киләчәкне күреп куандык.